Дусларым, кышын безгә генә түгел, кошларга да бик кыенга туры килә. Алар салкыннан һәм ачлыктан интегәләр. Минем аларга ярдәм итәсем килде. Ишек алдында төрле җимлекләр ясап куйганнар. Мин аларга көнбагыш орлыклары салып чыктым. Ашасыннар әле рәхәтләнеп. Кайчаннан бирле көтеп утырам, ник бер кош та очып килми икән? Эй, кошкайлар, сез кайда соң? Әйдә, очып килегез монда. Сезгә ашарга алып килдем. Менә ниһаять бер песнәк очып килде. Ура! Алар миннән куркып килмәгәннәр бугай. Тукта, читтән генә күзәтим әле. Песнәкләр бик хәрәкәтчән, кечкенә кошлар. Алар агач куышларында, ояларда яши. Песнәкләр көнбагышны яраталар. Көнбагышны мин дә яратам. Ха-ха! Күгәрченнәр, сезнең турында да онытмадым. Ашагыз, аша! Миннән курыкмагыз! Мин әйбәт юлбарыс! Сез бит минем дусларым! Ха-ха! Кошлар урман кырларыбызны, бакчаларыбызны корткычлардан саклыйлар. Матур итеп сайраулары белән безнең күңелләребезне күтәрәләр. Димәк, без аларга ярдәм итеп, кошларны гына түгел, үзебезнең табигатебезне дә саклыйбыз. Ха-ха!